Исәнмесез, минем исемем Гөлназ Сәфәрова. Сез беренче татар музыкаль телепроектта яңа йолдыз тапшыруын карыйсыз. Әлеге проектта катнашырга дип безгә 1000нән артык гаризалар килде. Һәм бары тик 50гә якын катнашучы гына әлеге зур сәхнәгә эләгә алды. Жюри әгъзалары безнең каршыда. Бәйгедә катнашучыларга кем бәя бирә? Безнең хөрмәтле жюри әгъзалары. Әйдәгез алар белән танышып үтик. Руслан Васкес, Барс Медиа группасының арт-директоры. Динә Гәрәева, Барс Медиа группасының үсеш һәм инновация буенча директоры. Лина Арифулина, Рәсәй актрисасы, режиссер, продюсер. Зур телевизион шоу проектларны оештыручы һәм җитәкчесе. Аның проектлары «Фабрика звезд», СТС зажигает суперзвезду, Turkvision һәм башкалар. Элвин Грей, Башкортстанның атказанган артисты, башкорт, татар һәм рус телләрендә җырлаучы популяр артист, саунд-продюсер. Зәйнәп Фәрхетдинова, Татарстан Республикасының халык артисты, Татар эстрадасының йөзек кашы, ел сайын татар җыры премиясенә ия була килүче җырчы. Башлыйбыз. Проектыбыз алга таба дәвам итә һәм чираттагы катнашучы студент егет Руслан Габбасов. Руслан, сәлам. Ничек хәлләр? Әбәт, Аллага шөкер. Син теге вокал ягыннан укыгач, тәнкыйтьне дә әйбәт кабул итәсеңдер, шулаймы? Бик әйбәт кабул итәм һәм бу бик файдалы. Менә файдалы дип кенә уйлый тәнкыйтьне Руслан һәм бик дөрес уйлый. Ләкин сиңа бүген тәнкыйть булмасын, сиңа бары тик мактаулар гына булсын. Менә нәкъ теләге теләкләр белән сине озатып калабыз. Рәхим ит. Сәхнә синеке, ә инде без синең өчен җан атабыз. Тормыш кочагында, икәү яшь чагында, бер-беребезне үзлеп сөйгәндә, алтын көз көнендә, басу киңлегендә, утыртык без япь-яшь имәннәр. Алтын көз көнендә, басу киңлегендә, утыртык без япь-яшь имәннәр. Можете спеть песню Муслима Магомаева какую-нибудь? Что у него было такое, что он посвятил Синявской? Как, не помните, коллеги, вокалисты? Знаменитая вещь «Ты моя мелодия». Ты... Не-не-не, обратитесь это к девушке. Ага. Внутренне. Ты моя мелодия, ты мой преданный Орфей. А вот смотрите теперь, я попросила вас обратиться к девушке. Вы так увлекаетесь вокалом, вы так работаете вокально, вы совсем забыли про душу. Может быть, даже где-то можно и подзабыть, и чуть-чуть там дыхание не взять, не успеть взять дыхание. Но это бьется сердечко. А у вас настолько все очень запрограммировано, вокально, фундаментально. Простая вещь. Спеть ее просто девушке. Возьмите ее руку. Ты... Нет, простите меня, нет. Нельзя взять руку, не взглянув в глаза. Вот можно вот так, смотрите. Вот можно сначала посмотреть человеку, потом взять руку. И потом, спасибо, начать петь. А вы так торопитесь. Вы опять какую-то форму вошли, опять гипервокальную, академическую, и начинаете брови свои... Вот Ему такие... нужно успокоиться и попривыкнуть ко мне, давай. Ты моя мелодия, ты мой преданный Орфей. А вот смотрите, попробуй, я твой преданный, не ты мой Орфей. А попробуйте теперь с самого начала спеть ее имя, Гульназ, пропеть, как будто эта песня, эта фраза начинается раньше, и вы увидите, как вы поете по-другому. Гульназ, ты моя мелодия, ты мой преданный Орфей. Ой,
чего Я вот даже у нас? испугалась. Чего у вас там внутри? Ты Вот, ты вот посмотри, это нужно. Влюбился. ты посмотри, как Гульнас Гашик был, да. засмущалась даже. Слушай, вот это нужно. А то же самое это можно про себя. Понимаешь, почему я тебя просила кому-то петь конкретно? Видишь, как другой совершенно. Просто человек другой, неформально, а очень трепетный. Последняя вот сценка с Гульнас был вообще самый шикарный, прямо идеальный. И насчет голоса вообще ничего не буду говорить, потому что он у вас просто хороший, такой мужественный и серьезный. Дуслар, тавыш бирүгә күчәбез. Руслан? Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмим. Я не даю вам шанс. Мөмкинлек берем. Мен мөмкинлек бирәм сиңа. 3-ке 2. Димәк, без Руслан белән бүген саубуллашабыз дигән сүз. Руслан, бик зур рәхмәт. Исән сау бул. Бу Яңа йылдыз телепроекты без алга таба дәвам итәбез. Чираттагы катнашучы Салаватова Розалия. Аның белән танышыбыз якынрак. Розалия, кайсы яклардан килдең? Мин Башкортстаннан Борай районы кызы. Бройларга зур кайнар сәламнәребезне әйтәбез. Һәм әйтәле шушы проектка син ни өчен килдең? Катнашып карарга. Катнашып карарга бераз гына тәҗрибә җыяргаймы? Кәеф өчен. Кайф өчен. Менә Башкортстаннан бирле Казанга кайф өчен килүчеләрне яратам инде мин. Рәхим ит безнең сәхнәбезгә. Сиңа инде зурдан зур уңышлар. Бар рәхим ит. Без сиңа уңышлар тели торабыз. Карыйбыз. Соңгы яфрак бага, соңгы яткәр узга, күзләрдән шу яфрактай китә алмый тора. Күзләрдә уен үзгәргән сары яфрак, соңгы яфрак, сагышлары күләмендә. Мин үземдә инде хәзер шушы яфрак. Сары яфрак, соңгы яфрак, сагышлары күләмендә. Мин үземдә инде хәзер шушы яфрак. Сине тыңлаганда, менә гомумән сиңа карамаганда, бик ошады миңа бу җыр. Дөресен әйткәндә, син Вау, башкаруыңда. Руслан. Юк, туктагыз. Менә каядыр ишетсәм, каядыр ерактан, мин шул тавышка килер идем. Әмма син үзең шул менә тавышыңда булган энергетикаңны ничектер менә үзеңнән үткәрмисең кебек. Менә шундый бер проблема гына әйтә алам сиңа. Булай миңа ошады дип тә әйтә алам. Прямо шыққанда сәхнәгә шыққанда инде сразу елмайып хәзер көтәм инде думаю, хәзер вот сейчас что-то должно уйти. И матур моңлы тавышың менән моңландырдым. Но вот опять-таки вот күңелдә вот кешенең булсын ул җайыр, медленный йыр. Булсын ул бии торган җыр. Кеше ничектер бар күңеленә җиткергә тиеш. Монда мин просто тавышта тыңладым, и вот прямо вот ушундый дигәнне булып алмады. Но тавышың матур. Зәйнәп ханым, конкурсантыбыз сезнең игътибарыгызны җәлеп итә алдымы? Әйе, җәлеп итте. Икенче яртысы җырның. Җырның озагына түгел, алдан ук башларга кирәк.
Җырны беренче нотадан ук син тәкъдим итәргә тиеш. Менә беренче конкурста катнашу әлбәттә ул куркыта, бераз гына үзеңне кулга ала алмыйсың. Шулай да артист булып сәхнәгә чыккач, син беренче авызың белән, ачу белән синең мотор иң беренче авазыңнан ук киң чыгарга тиеш бит. Аннан соң син сәхнәдә яңадан киләчәктә үзең яшәрмен дип уйлыйсың булсак, или бу сиңа вакытлыча гына йолдыз гына булып күренеп алырга теләгеңме? Сезнең белән сөйләшеп торганыма бик шат шуңа. Аңладык инде. Елмаюың мотор. Ае, яра, сәхнә икенче планда инде. Яра, планны без сине күрдек. Ярар. Шулай да уңышлар, үзеңдәшләргә кирәк. Давайте сейчас сделаем таким образом. Вот вашу песню, да, вот сейчас, акапельно, какой-то кусочек, фрагмент, выберите сами. Но сколько вам лет? 27. 27, ведь, наверное, какие-то были события жизни трагические. Да. Вспомните эти события. Вот хотелось бы, когда мы поем с глубиной, со вторым планом, называется, да, тогда получается артист объемнее. Вот попробуйте сейчас, держа в голове вот это событие, только четко вспомните, прям боль, которую вы испытали тогда, когда вы были там. Вспомнили? Угу. Подождите. И вот сейчас вот так пойте акапельно. Вот то же, что вы спели. Күзләремә соңгы яфрак бага, соңгы яткәр узган күзләрдән. Только на улыбке, да? Шул яфрактай китә алмай тора. Күзләрдә быел үзгәргән. Что у вас сейчас внутри? Переживание. Конечно. Вы должны переживать, когда вот так поете. Неважно, веселая песня, грустная песня, но сейчас вы сделали это очень точно и очень красиво. Мы не обращаем внимания на ваше платье, мы ни на что не обращаем внимания. Мы обращаем только на вас, на ваше сердце. Вы такой красивый человечек с большим сердцем. Синең өчен зур сәхнә нәрсә ул? Жизнь. Миңа бик ошады үзеңнең стилең, тавышың, тембрың, үзең тотышың. Ләкин ниндидер бер практика, бәлки ниндидер бер вокал дәресләре, күбрәк сценический дәресләр бәлки җитеп бетмидер. Ә болай миңа үземә бик ошады. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, без тавыш бирүгә күчәбез. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмим. Я не даю вам шанс. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм. Розалия, дөресен генә әйткәндә, мин сиңне жюри әгъзалары алга таба үткәрерләр дип уйлаган идем, ләкин менә шундый көтелмәгән борылыш һәм без сиңа сау бул дип әйтергә мәҗбүрбез. Яңа йылдыз проектының мәйданчыгында ике егет Байбулат белән Валиев Ранис. Ранис, сәлам. Ничек хәлләр? Әйбәт. Син инде ялгышмасам, мин телесъемкаларына килеп җиттең, име? Әйе. Менә анкетаңда язгансың, син иҗаттан ерак булган өлкәдә эшлим дип, име? Бу дөрестән дә шулаймы һәм сер булмаса, кайсы өлкәдә эшлисең? Әйе, бу әлбәттә шулай. Мин инженер булып эшлим. Менә әгәр дә әлеге проектта җиңә калсаң, әйт әле, баштан аяк иҗатка, татар эстрадасына чумарга син әзерме? Минем уйлавымча әзер. Әзер. Шуңа күрә, әгәр дә син әзер булсаң, инде безнең сәхнәдә синең өчен әзер, рәхим ит, сине озатып куялар. Без инде сиңа бары тик уңышлар телибез һәм сәхнәдә каршы алыгыз. Валиев Ранис. Koylardan peyda bulma. Hey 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 hey, Şulman kızı
Nasip oldu bizge kavuşırga Nişik җитте кыюлыгы Асырларда адашырга Когда был отбор, присылали видео, я поставила вам галочку. И я сижу довольная, что вы оправдали мои надежды, когда я смотрела видео. Конечно, там переживала, как вы сейчас споете, нотку возьмете и так далее. Вы правильно владеете вокалом, микрофоном владеете хорошо. И я довольна, вы сделали, вы, так сказать, вот даже лучше в чем-то еще и дораскрылись, ну, то есть показали еще больше, чем то видео даже. Спасибо. Бик оригиналь күренеш бу. Зөлфат Хаким шигырьләренә иҗат иткән җырны башкардың. Кайдан шундый караш, кайдан шундый Тартылу шушы җырга. Тартылу, бу җырга. 24 яшендә Зөлфат Хакимның җырларын җырлаган кешегә мин менә шундый сорау бирәм. Килешәм. Ничек тыймсың инде? Зөлфат Хаким, ул безнең татар эстрадасында рок юнәлешендә әз генә булса да, ләкин зур адым ясаган кеше. Шуңа күрә миңа рок булай да үземә күңелгә ятышлы. Менә аның җатына мин инде якты караш белән карыйм. Әйдәгез тавыш бирүгә әйләнеп кайтыйк һәм хәзер карарбыз. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм. Я даю вам шанс. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирмим. 5 кешенең 4-се әйе дип җавап бирде. Сиңа мөмкинлек бирделәр инде Зәйнәп Фәрхетдинованың киңәшләренә колак салып, син алга үтәсең. Яңа йолдыз проектын алга таба дәвам итәбез. Чираттагы катнашучыбыз Минхажева Аделина. Аделина, сәлам. Сәлам. Ничек синең кәефләрең, ничек әзерлекләр? Әйбәт, яхшы, Аллага шөкер. Менә шушы проектка каян белеп килдең? Каян ишеттең? Мин бу проект турында телевизордан ишеттем, ТМТВ каналыннан. Шуннан соң катнашырга уйладым. Гомумән алганда иҗаттан тыштагы ниләр белән шөгыльләнәсең? Укыйм. Менә укырга яратучы Аделина хәзер инде сәхнәгә чыга. Рәхим ит сәхнәгә, без сине сатып калабыз. Һәм инде әлбәттә гадәттәгечә зурдан-зур уңышлар телибез. Baktı taşı karsuları Şu böğrümde yazın taşı karsuları Aktı bizning qar üstünde qalgan izler Aktı yıllar bike birge solgan izler Татар һәм башкорт халкының бик яраткан җыры бу. Данлы композитор иҗаты. Әмма менә чынлап та тыныч булса да халкыңда җыр да тыныч була, әмма аны шундук электреп алып ачы башларга кирәк. Син йоклатып чынлап та җибәрә яздың әле. Шуңа күрә тавышың матур, әлбәттә эшләнеп бетмәгән генә урыннары бар. Син шулай укыдыңмы берәр нидә кешедә укытучың бармы синең? Музыкаль мәктәбен бетердем. Мәктәпне бетердең, әйе. Шуңа күрә эшләнеп бетергә кайбер ни кирәк, дәресләр кирәктер дип уйлыйм. Булай матур. Эмоцияләр җитеп бетмәде дип уйлыйсызмы? Бу эчке эмоциялар, хис кичерешләр. Әйе. Миңа да җитеп бетмәде эмоциялар. Әлбәттә сез бәлки бездән сорарсыз, нинди эмоциялар кирәк, мин бит шундый салмак кына. Шундый, барыбер нинди генә җыр җырламасын кеше, ул эмоцияларны күрсәтергә кирәк. Мин дә кушылам әйткән коллегаларга. Вот нәрсәдер җитмәде вот миңа, чтобы прямо
Русский айтқанда, чтобы мурашки по коже были. Вот что-то не хватило, вот, не пойму. Вы сами как оцениваете свое выступление? Ну, 3, 4. Ну, вы довольны этим? Нет. А что мешало вот так выйти и сделать на 5? Волнение. Я говорила много раз, волнение мне неинтересно. Для артиста причина волнения, оно неинтересно. Артист — это публичный человек, поэтому волнение, оно всегда будет присутствовать. Если оно будет вам мешать, тогда не занимайтесь этим делом. Что еще мешало? А я это называю лень. Большая лень. Потому что нужно было встать, бороться, невзирая ни на что, любой ценой. А ссылаться на волнение — это неинтересно. Понимаете, на вас посмотреть со стороны, вы себя обманываете, у вас нет волнения. Я ожидала, может быть, вы скажете другую причину, я не знаю, туфли жмут. Хотя бы я это поняла бы. А для артиста, который стоит, поет в микрофон перед уважаемыми людьми, а потом перед зрителями, говорить волнение, я в этом случае всегда говорю, не идите на сцену. Нәрсә беләндер барыбер шок катырырга кирәк. Әйбәт җырлыйсың, шөгыльләнергә кирәкме дигәндә кирәк. Синең потенциалың бар. Әмма бүгенге көндә менә мин шок катмадым. Хөрмәтле жюри әгъзалары, тавыш бирүгә күчәбез. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмим. Я не даю вам шанс. А я вот даю вам шанс. Мөмкинлек бирәм. Сиңа мөмкинлек бирмәделәр, Аделина. Шуңа күрә бүген без синең белән саубуллашабыз. Рәхмәт бик зур. Яңа йолдыз проекты үз эшен алга таба дәвам итә. Чираттагы катнашучыбыз Мөхәммәтов Илгиз. Илгиз, сәлам. Сәлам. Хәлләр? Бар да яхшы. Синең шундук образыңа игътибар итәсе килә. Бер карасаң гади, бер карасаң гади түгел. Беренчедән менә мондай татар милли бизәге бу күлмәк белән бергәме инде? Юк, аерым тегелгән. Аерым тегелгән. Шулай ук теге синең чәч төсе дә зур аерма биреп тора. Монсы нәрсә дип атала? Тамбурин. Син беләсеңме халык теленә ничек дип аталганын? Юк. Шалдыр-былдыр дип атала. Менә шушы шалдыр-былда ничек уйныйсың? Уйнап сит әле. Бу әлегә сезгә демо-версия, инде тулы версиясын хәзер сәхнәдә ишетербез, күрербез. Илгиз, рәхмәт сәхнәгә. Без сиңа уңышлар телибез. Рәхмәт. Син анда көтәләр. Инде без сине күзәтәбез. Yüzüp çıkalmaganlar. Uyarlardan tege yarga yüzüp çıkalmaganlar. Jiңермин deyip görgenlerde jiңip çıkalmaganlar. Jiңермин deyip görgenlerde jiңip çıkalmaganlar. У меня вопрос. Вы, когда поете, вы куда смотрите? Очень хотелось на вас, но получилось куда-то не туда. Ну, вот дело в том, что тут даже дело не в том, что как бы там никого нет. Это ваши будущие зрители. Но просто мы же как артист, он должен что в душе, то это отдавать. А по вашим глазам я не почувствовала, что вы хотите отдать мне свою историю песни и как-то поделиться со мною. Вы просто жили в своем мире, и, видимо, я вам не нужна для слушания. Поэтому все-таки, мне кажется, надо очень точно кому-то посылать свою вокальную энергетику, свое желание и так далее. Тавышларны бирәбез, әле бу син белән саубуллашабыз дигән сүз түгел. Карыйбыз, жюри әгъзалары сиңа зур сәхнәгә чыгарга мөмкинлек биреләрме, юкмы? Хәл итү башланды. Киттек. Мөмкинлек бирәм. О, Руслан. Мөмкинлек бирмим. Я не даю вам шанс. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмим. Кызганычка каршы 5 кешенең 4-се Илгиз сиңа мөмкинлек бирмәбез дип әйттеләр. Ләкин яңа мөмкинлекләр синең каршыңда ачылсын, ә бүген без сиңа сау бул дибез. Рәхмәт.
Яңа йылдыз проекттан алга таба дәвам итәбез. Һәм чираттагы катнашучыбыз Эльвира Мифтахова. О, Эльвира, синең шундый матур стилең, образың нимә? Кем сайлады әлеге образны? Мин үземнең образны үзем сайладым. Үзең сайлыйсың. Афәрин. Әйдә үзең белән таныштырып кит әле, кайсы яклардан буласың? Мин үзем Башкортстан кызы, әлеге вакытта Иннополис шәһәрендә яшим. Менә бит. Ха. Менә шушы әлеге бәйгедә катнашучыларга берәр теләкләрең бармы? Нәрсә телисең гомумән аларга? Барлык катнашучыларда талантлы, барысына да уңышлар телим. Иң көчлесе җиңәр. Амин. Шулай булсын, инде сиңа да уңышның зурын телибез һәм сине озатып калабыз сәхнәгә. Рәхим ит, без сине көтәбез шушында. Инде без алга таба дәвам итәбез. Яратканнар әгәр сөям дисә, гөл чәчәкләр үрер дөньясы, күңелең юк бердә үзгәрәсе, күңелең юк бердә тынасы. Яратканнар бары сөям дисә, язмышларда булмас ялгышлар. Яратканнар әгәр сөям дисә, һәркем үзен аңа багышлар. Яратканнар бары сөям дисә, язмышларда булмас ялгышлар. Яратканнар әгәр сөям дисә, һәркем үзен аңа багышлар. Ну, вышла ты прямо уже как артистка. Вот самое главное, уже не боишься сцены, ведешь себя очень даже неплохо под песню, танцуешь, подтанцовываешь, ну и поешь очень даже неплохо. А вообще был опыт работы на сцене со зрителями? Да. Учились в музыкальной школе, там, не знаю, университете? Мен посещала курсы, ансамбльға йөрдем. Менің музыкальное образование жоқ, мен балашақтан жырлаймын. Просто балашақтан с детства уже поете. А выступали на больших сценах? Әйе, конечно, әйе. Макияжыңны қарасаң, мен сиңа белән дирет царица полей, дирет табигатькә Руслан, сез хисле. Одалар, әйе. Одалар язган кеше сыман. Әмма үзегез ничектер теге эстрадны киенгәнсез. Үзегез дә теге ялтырап торасыз. Һәм бу бераз миндә диссонанс тудыра. Башкортстан якларыннан килгән артистлар бик күп Татарстанда. Миңа бик ошады. Мин яратып тыңладым җырыңны да, үзеңнең хәрәкәтләреңне дә, образыңны да, шуңа күрә миңа ошады. Вы сможете спеть сейчас акапельно какую-нибудь песню, но лирического характера, а даже больше драматического? Акапельно. Ты, теперь я знаю, ты на свете есть. И каждую минуту я тобой дышу. А попробуйте, вы сейчас так наваливаете сразу, вы все выдавили. Вы прям ложитесь на эти ноты, что, собственно говоря, было и звучание в вашем татарском, на татарском языке. Попробуйте это все держать и не сразу разваливаться. Потому что получается такая, знаете, глядя на вас, вы молодая, современная. Закрой глаза, понимаешь, что вы такая уже уставшая, взрослая. А давайте попробуем все-таки держать, так сказать, интонацию, и все легче. Но все-таки с другим, потому что у вас хорошая харизма, такой лирической, такой эффектный. Я хочу понять вашу глубину с точки зрения вот именно этого материала. Ты, теперь я знаю, ты на свете есть. И каждую минуту я тобой дышу, тобой живу. И во сне, и наяву. Ну, видите, какая вот легкость вам дала глубину. Да, спасибо, хорошо. Тавыш бирә башлыйбыз. Руслан, башлыйбыз синдән. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм. Я даю вам шанс. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм.
Жюри ағзалары яқшы кәйіфті, сен оларға ұшадың, сенің шығышың ұшады. Йылмайып келіп кірдің, һәм йылмайып қазір зур сәхнә яғына таба ұзатабыз. Біз сау булашмайбыз, ұшырашқан шыға хәтлі деп әйтәбіз Эльвираға. Һәм олға таба кетәбіз. Яңа Йолдыз проекты алға таба дәвам итә һәм чираттагы катнашучы Әнис Шакиров. Әнис, сәлам, сине сәламлыйбыз, хәлләр? Бик әйбәт, Аллага шөкер. Әйт әле син Харишин, бу проектка нәрсәгә килдең? Бераз гына тәҗрибә җыяргамы, җиңергәме, нәрсәгә? Үземне сынап карарга, әлбәттә инде җиңергә. Җиңергә. Менә кичкенә генә булса да, әкрен генә булса да әйтте безнең Әнис, җиңерсең, булай ук булга җиңерсең Алла теләсә, рәхим ит сәхнәбезгә, без сине сатып калабыз һәм инде күзәтәбез, карыйбыз, уңышлар телибез. Кабатлана барда, җәйне күзләр ала, күзләр димен хистән сүрелгән. Ә мин сине көтеп, чыгың өмет итеп, йолдыз җыям хыял күгеннән. Төзәтәсе иде, тизләтәсе иде, таратасы иде сагышны. Хаталарын сызып, йолдызларын бозып, үзгәртәсе иде язмышны. Төзәтәсе иде, тизләтәсе иде, таратасы иде сагышны. Хаталарын сызып, ялгышларын бозып, үзгәртәсе иде язмышны. Миңа калса, син бераз ачылып бетмәдең бугай. Менә ничектер 20%-ка гына җырладың кебегрәк тоелды миңа. Белмим, бәлки бу минем дөрес фикерем түгелдер. Жюри әгъзалары әле әйтеп үтерләр. Зәйнәп апа әйтеп үтер үз ягына. Миңа калса, менә син әле менә башладың гына кебек. Ә бит сиңа бирелә шуңхатлык вакыт, ул бер шанс. Ул вакытта син безнең бөтенебезне дә безгә җәлеп итәргә тиешсең. Сиңа уңышлар. Үзеңдә ышаныч булмаса, син берәр-бердә күрсәтә алмыйсың. Беренчедән әйме, синең кыяфәтең дә аннан соң бу җырда андый бүтәнчәрәк башкаруны сорай. Әйме, төзәтәсем килә. Тара-та-тара. Ә син теге ничектер җиңел генә. Алай ират күзлегеннән тормышка җиңел карарга ярамый. Шуңа күрә әзрәк үзеңне эзләнеп, иратлык неңне чыгар. Мне только вот эски ноталарына ошады. Верхние нотки понравились, а вот нижние, не знаю, я, конечно, когда наверх уходил, там ла-ла-ла-ла-ла-ла, там вот этот, и тембр там красивый вот на верхах, а на низах я что-то не понял, там как-то у тебя не так, мне так показалось лично. Знаете, мы тут сидим уже несколько дней, и у нас проходит практически огромное количество, скажем так, будущих участников нашего проекта, все они артисты, знаете, всегда остается послевкусие. Иногда вот выступит один участник, а у нас еще вот следующий, а мы до сих пор помним того, вспоминаем голос, вспоминаем, как выглядит. Вы простите, но после вас я не смогу вас помнить. Надо стараться так, чтобы вы оставили впечатление. Надо стараться так, чтобы вы удивляли. Надо волноваться, не в смысле я волнуюсь, а в смысле волноваться за то, что вы делаете, за свою профессию, за любовь к ней. И всегда делать как последний раз. Поймите, дублей-то не будет. Вот вы сейчас нам показали так все. Вот на сегодня, здесь и сейчас мы вас так оцениваем. А надо все-таки чуть-чуть всегда, знаете, задел большой делать себе. Заявлять себе, делать вызов. А вы очень успокоены. Әнис, біз жюри ағзаларының фикерләрін ишеттік, хәзер алар тавыш бирә башлый. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмим. Я шанс не даю. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм. 3 кешенең тавышы юк булды. Шуңа күрә Әнис бүген Яңа Йолдыз проекты синең белән сау булаша. Бик рәхмәт. Файзуллина Юлиза Яңа Йолдыз проектында аның белән танышабыз. Юлиза, сәлам, кайсы яклардан буласың? Башкортстан, Брай районыннанмын. Идаларга кайнар сәламнәр безнең беренчедән әйтәбез. Әлеге проектта катнашырга нәрсә тәргәш булды? Кем әйтте? Үзең теләпме? Нәрсә артыннан килдең? Минем бу проектта катнашырга дустым предлагать итте. Ул телевизордан күрде дә һәм әйтте, попробуй катнашып кара дип әйтте миңа. Шуңа
бүтін күшімні жиып келдім мында енді Башқұртстан йоқларынан. Сиңа уңышлар телибез. Рәхимет сәхнә безгә. Инде без сине моннан күзәтәбез. Рәхимет, біз сине моннан күзәтәбез һәм инде сиңа зурдан зур уңышлар телибез. Шәфәк шәүләседәй офык сузын сашы хәбәр иңенәремнән таулар төшәр сыман файдам диеп аваз салсаң әгәр син дип туа миндә һәр яңа көн син дип көләчәем җилләргә сукмакларга синең исемең кушам синең исемең кушам Шөгылегез бармы? Нинди сәхнәдәме сез? Юк, сәхнәдә түгел, укытучы булып эшлим. Музыка укытучысы. Музыка укытучысы. Мин балаларның шундый укытучылары булуына бик сөендем менә бу сүзегездән соң. Әлбәттә, инде сәхнәгә әгәр дә үзегезне киләчәктә бәйләргә теләсәгез, аның өчен тагын да шөгыльләнеп карарга кирәктер, эзләнеп карарга кирәктер дип әйтәсем килә. Ярыймы? Уңышлар. Успокойтесь инде. Килеп мына косаклап алга килә прямо. Все инде успокойтесь, пожалуйста. Ярый. Подойди, успокой. Безнең конкурсантыбыз хәзер егылырга мөмкин, Элвин. Бик сак кына, яме? А скажите, пожалуйста, вы уже давно практикуете концертную деятельность? Ну, с детства, да. Ну а как же так? Всегда будете выходить, чтобы Элвин с вами ходил и вас поддерживать? Каушап калдым, шуңа гына. Былай все нормально иде ул. Белмәйм, немәдер. Просто сегодня вот такое какое-то повышенное волнение. Но надо с ним бороться, как-то надо успокаивать, иначе это... Ладно, все, рахмәт. Элвин, Юлиза, бәхетле булыгыз диясе килә. Илюзия, менә син елмайганда син бик матур, шибәр һәм гомумән балалар укыткан кеше аңа дөрестән дә хөрмәт белән карыйм мин һәм менә сәхнәдә дә күбрәк шундый елмаю хисе, чөнки халыкка гомумән халыкка аларга гел позитив әйбер кирәк. Аларның өйләрендә дә проблемалар бик күп. Эшләрендә дә проблемалар күп. Ләкин менә халык өчен, безнең өчен, кәеф өчен ул елмаю сәхнәдә иң беренчеләрдән булып тора. Минем Элвинның кебек синең яныңа чыгасы килде, әмма сиңа курыкма инде дип кычкырасы килә. Чөнки булай булмый бит инде. Син чыктың, җырлыйсың, вокалың яхшы, менә Зәйнәп ханым ашаган. Безнең өчен дә бераз бит инде син үзеңне күрсәтергә тиеш, әзрәк безгә карарга, үзеңнең энергетикаңны бирергә. Ә син үзеңдә ничектер шулай утырган, нишлим икән хәзер авып китмәскә генә дип бераз үзең өстеннән эшләргә кирәк. Тавыш бирә башлыйбыз. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмим. Я шанс вам не даю. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирәм. 4 кеше юк дип җавап бирде. Син яңа йолдыз проектына үтмисең. Бүген без синең белән саубулашабыз. Сау булыгыз. Әйне без чираттагы катнашучы белән танышып узыйк. Ул да булса Васильев Данил. Данил, кил якынрак. Хәлләрең ничек? Әйбәт. Кайсы яклардан килдең? Мен Бакалдан, Башкирия. Кемнәр синең өчен җан ата? Наставник. Синең наставник, әйме? Әйтәң, әйтер сүзең бармы? Минем аларга зур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Минем белән килгән өчен. Үзеңә килгәнең өчен зур рәхмәт. Хәзер инде сине сатып калабыз сәхнәгә. Рәхим ит. Шушы сукмак буйлап алга таба атла. Инде без сиңа уңышлар телибез һәм инде әлбәттә җан атабыз. Күк йөзендә зәңгәр, күк йөзендә дустым, балкып торган йолдыз шикелле.
Яш күңелем сине эзли, сине көтәм минем сөйкемелем. Яш күңелем сине эзли, сине көтәм минем сөйкемелем. Таң атканда алсу, таң атканда дустым, ишетәмсың сайрый сандугач. Мин дә җырлыйм аның белән бергә, йөрәгемдә кайнар хис тулыгач. Мин дә җырлыйм аның белән бергә, йөрәгемдә кайнар хис тулыгач. Син укыйсыңмы? Берәр музыкаль көллият бетердеңме? В данный момент я работаю на севере, работаю бурильщиком. Получается, у меня такая история, что мне пришлось отпроситься ради конкурса, я приехал. Получается, у меня на подготовку было буквально 2-3 дня. И вот я здесь. Нәрсә әйтәсем килә? Җырлыйсы килә ул, но миңа калса иратка үзеңнең төпле гаиләне туйдыра торган бит шөгылең бар икән, аны ташларга ярамый. Вы знаете, мне кажется, что вам нужно просто идти в музыкальный драматический театр. Я вот сейчас слышала, как вы в диалоге разговаривали, Зейнаб. У вас хорошее чувство юмора, у вас прекрасная актерская история, мне кажется, у вас потрясающее лицо. Вы очень такое, знаете, способны переодеваться, не знаю, изображать разных героев и так далее. Вот видите, даже вы улыбаетесь, мне кажется, то, что я вам говорю, вам безумно приятно. И спасибо, только актер, который поет. Ну, такой же есть, да, музыкально-драматический театр. И поступайте туда, занимайтесь актерским мастерством. Мне кажется, это ваше. Ну, прям вы реально супер. Вы сейчас исполнили эту песню, у меня ощущение, что я просто на каком-то спектакле нахожусь, там, интересным сюжетом, вы так что-то там изображаете, здорово делаете. Спасибо. Такого интересного, такого шаловливого героя. Вы очень артистичны. Поэтому, мне кажется, наш конкурс для вас в этом случае не очень подходит. Вам нужно идти обязательно в актерскую историю, но обязательно с сохранением вокала. Сейчас актеры все универсальны. Они поют и пляшут, и все что угодно делают. Hurmatli jюри a'zolari, biz tovush berishga ko'chamiz. Мөмкинлек бермим. Мөмкинлек бермим. Я не даю вам возможности. Я тоже не даю возможности. Мөмкинлек бермим. Daniel, biz sizni uzatamiz, kelasi bir yoqlarına xayrli yo'llar deymiz. Яңа йолдыз проектының сайлап алу этабы үз эшен алга таба дәвам итә. Һәм минем янәшәмдә төз буйлы Зифа Шибәр Хөсәенова Миләүшә. Нинди зур хыялың бар? Кечкенәдән мин йолдыз буласым килә, җырчы буласым килә. Мәгенә синең барлык хыялларың да иҗат ягына кагылган, әйме? Әйе, әлбәттә. Без сине озатып калабыз, рәхим ит, уңышлар сиңа. Һәм инде синең өчен дулкынланып, синең чыгышыңны көтеп торабыз. Desem talımı Hısa gazaplanırsın Bilmem indi o savaşına Kay sularga salarsın Dulkın artir bele Halım sözlerinde Dindigene yar su kış var Merhamet hislerinde Шеркенде сразу шыққанда қарап тұрам, нендей мотор қыз шықты. Қазір нешек жырлар екен деп күтіп отырдым, һәм енді тыңладым. Но менің ойлауымша нешектер, вот менің ойлауымша бұл стильдағы жер сізге келішме. Мен ойлауымша сіз икенче стильде жырларға тиешсіз. Мне понравилось все, но дело в том, что вы настолько уверены, вы настолько готовые. Я просто даже вот сижу и не понимаю, зачем вам конкурс. Ну, просто вот вы уже готовы, сформировавшаяся, на мой взгляд, артистка, уверенно себя чувствуете, красиво выглядите. Зачем вам конкурс? Для того, чтобы все-таки
выйти на сцену. Но вы и так выходите на сцену, это чувствуете? Нет, Лена, я вас перебью. Прощения. Я за последние 5 лет ни разу не выходила на сцену. Это мой первый выход на сцену. У вас нет этого моторчика волнения. Ну, может быть, он где-то есть внутри, но вам не помогает сейчас выступать. Вот со стороны, да, смотрится уже довольная, спокойная. Я вам сейчас все расскажу, я вам сейчас все покажу. Вы не волнуете меня. Даже если бы вы ошибались, может быть, в этом была прелесть. Даже если у вас дрожали где-то руки, может быть, в этом было еще прекрасно. Вам нужно просто внутренне, я не знаю, что ли, знаете, когда вот, я всегда говорю артисту, ближе к земле, как бы заново. Ну, то есть такая присыщенность есть уже. Вот на мой взгляд, это мое ощущение, я имею, так сказать, свое... Мы все волнуемся, я тоже сижу, волнуюсь, поверьте мне, я думаю, что мои коллеги, я вот чувствую, Дина волнуется. Но просто сердечко должно биться еще сильнее, как будто в первый раз. Каждый раз, как будто в первый раз. И не было паузы 5 лет, и не выступала никогда. Каждый раз покорять вершину. Просто сейчас у меня ощущение, что мы не на конкурсе. Вы не даете мне возможность почувствовать себя экспертом, членом жюри. Я где-то на вечеринке, хороший, красивый, а я хотела бы почувствовать вот этот вот драйв. Вот мне его не хватило сейчас. Я вот про вот это. Драйв жетмәде. Біріншіден неге деп сұрасаңыз, мен сөздерін аңламадым. Кайбер ижекләрнең, кайбер кушымталарның сүзләрен аңламадым. Инде җырның ахырында аңлый башладым сүзләрен. Бәлки сезнең үзегезнең ниндидер бер направлениегез бардыр, юлыгыз сүзләр буенча. Мен менә аңлап бетермәдем, хәзер җыр истә калмады. Дөресен әйткәндә, миңа ошады, гомумән караганда. Бераз бәлки дөрес әйтәләр, Радик, сиңа башка образ кирәктер. Әмма Белмим, әле уйларга кирәк, безгә нәрсәдер фикерләшергә кирәк. Рәхмәт, бик зур. Алар жюри фикерләшә тора. Минем бер сорагым бар. Миләүшә, минем сине каядыр матурлык конкурсларында да күргәнем бар. Син катнашканың булды бугаймы? Мин 2009 елда Мисс Татарстан бәйгесендә катнашкан идем. Һәм Мисс Татар радиосы титулын яулап алдым. Һәм баннерларда, Татар радиосы баннерларында шәһәр буенча минем фотосурәтем эленгән. Шуңа күрә синең йөзең миңа таныш. Менә бу плюсларың сиңа алга таба үтәргә мөмкинлек бирерме, юкмы, хәзер беләчәкбез. Хөрмәтле жюри әгъзалары, без тавышыбызны бирәбез. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирмим. Я не даю шанс. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмим. Миләүшә, рәхмәт сиңа килүең өчен. Рәхмәт безнең белән бүген булуың өчен. Без сине проекттан озатабыз. Һәм сау бул дип әйтәбез. Biz alga taба davam итәбез. Инде чираттагы катнашучыбызны Instagram җилтәрендә татарча каверларны яратып караучылар беләдер. Ислам Калимуллин, Ислам, сәлам. Ничә хәлләр? Менә дигән, шәп. Менә мин әллә каян күренеп торам, син бик нык дулкынланасың, имма тегендә монда тыз-быз йөрисең, бу дөрестән дә шулаймы? Дөрестән дә шулай, бик дулкынланам. Ничә алай син бит инде ничә ел хәзер сәхнәдә дисәң дә ялгыш булмас. Белмим, һәрбер кеше дулкынлана дип уйлыйм. Без бит инде кешеләр, без робот түгел. Дулкынланам. Әле безнең сүз уңайдан Ислам күптән түгел инде 1 ел элек армия сафларыннан кайтты. Шуңа күрә Рядовой Калимуллин сәхнәгә шагым хөрш. Без карыйбыз. Сәгъдәме иркән таныштык без икән. Җылы яктан кышлар кайтканда, көннәр аяз иде, күңелдә яз иде, яшьлегебез чәчәк атканда, яшьлегебез чәчәк атканда. Yaz idi, gülde yaz idi, yaşlığımız şaşık atmanda, yaşlığımız şaşık atmanda.
Хәерле көннәр. Хәерле көн. Ислам дигәндә без бу егетне, талантлы егетне күргәнебез бар. Безнең Татар радиосы кастингда катнашкан идең 1 ел. Әйе, катнашкан идем. Әйе, хәтерлим. Анда башка сәбәпләр аркасында җиңүче була алмадың. Армия сафларына киткән иде бу егет. Әйе. Шулай дип хәтерлим мин. Әйе, шулай. Ләкин мин бүгенге синең чыгышыңда аңламадым. Нигә син бу җырны сайладың? Синең бит башка стилистикада җырларың бар. Һәм син гомумән башка стилистика җырларын җырлыйсың әлеге вакытта. Мин кайвакыт Instagram шелтәрләрендә күреп барам синең җырлаганнарыңны. Белмим, ни өчендер мин вокал күрсәтәсе килгәнгә шундай җыр сайлаганмындыр бәлкем. Сиңа кемдер тәкъдим иттеме бу җырны? Юк, тәкъдим итмәделәр. Мин бу җырны күптәннән җырлыйм, күңелемә бик якын бу җыр, шуңа күрә бу җырны сөйләргә булдым. Синең башка стильдәге җырыңны җырлап китә аласыңмы хәзер? Бәлки син көтмәгәндә ул сине табыр, моң тулы яшь йөрәктә бәхет кабыныр. Бәлки син көтмәгәндә ул сине табыр, моң тулы яшь йөрәктә бәхет кабыныр. Җырың Рөстәмдә бик удачный дип әйтә алмыйм, иң беренче башкарганы. Ә икенчесе? Икенчесе бераз кызыграк булды, син үзең дә селкенеп җибәрдең. Әзрәк җылы кырып киткәндер үзеңә дә тәнеңә. Пока бик русча әйткәнчә двояко. Ну, мин аңламайм. Просто жерлей башлаганда того, что вроде все нормально, тембр вроде отличий, ну, есть там от кого отличить, да? Думаю, зачем, ну, я уже представил там второй Ришат Тухватуллин, что ли, когда ты эту песню спел, да? А потом думаю, зачем второй Ришат Тухватуллин? Кайфаның матур, сәхнәдә елмаюың, үзеңнең тешләрең белән дә онсында җәлеп итә хәтта. Бик матурсың. Яхшы әйттегез. Юк, дөрестә дә. Син беренче җырыңны дөрес сайлагансың, синең тавышыңның мөмкинлекләре беренче җырда әйбәт ачылды. Ә икенче җыр белән син югалдың. Сиңа андый манера дигән, әгәр дә төгәлрәк итеп әйтә башласак, сиңа алай кылану кирәкми. Синең беренче сайлауың дөресрәк һәм шундыйрак юнәлештә эзләнсәң, үзеңне табарсың. Шуңа күрә уйланырга кирәк. Бик зур рәхмәт сезгә. Кастинг строится каким образом? Вы же посылаете видео, и на основании этого посланного видео вас пригласили сюда, сегодня перед нами. И поэтому вот у меня тоже, как у многих членов жюри, вы там в таком коричневом худи, так как правильно же? Все верно. Такой какой-то клевый, такой какой-то... Так спокойно, вы это так делали. У вас небольшой диапазон, но вы так как-то все грамотно им управляли. Поэтому, конечно, у меня сейчас тоже такая, знаете, небольшая. Я очень долго не могла вас узнать. Я все время Дина спрашивала, это он или не он, который мне понравился на том вот кастинге видео. Но, знаете, я все равно в вас верю. Вы, невзирая на то, что вы исполнили и другую песню, вы показали еще какую-то другую свою краску, да. Потом спасибо Элвину попросили спеть еще одну песню. Опять та краска, которая была на видео. Поэтому нет, я все равно в вас верю, вы очень хороший. Спасибо У большое. вас прекрасное сердце, у вас все замечательно. Вы мне нравитесь. Я буду за вас за, я сразу говорю. Спасибо большое. Очень приятно себя слышать. Спасибо. Тавыш бируне башлыйбыз. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирәм. Я уже сказала, я даю шанс. Ике кеше мөмкинлек бирде, бер кеше бирмәде. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәм. Сен Элвиннан соң аңладың инде, син үттең, Зәйнәп Фәрхетдинованың әйткән сүзе шушы позицияны ныгытып кына куйды. Бик зур рәхмәт сезгә. Без сине котлыйбыз һәм зур сәхнәгә озатабыз, күрешербез. Бүген сез кемнәрне, нинди җырларны исегездә калдырдыгыз? Уйлый торыгыз. Ә без сезгә киләсе атнада тагын яңа исемнәр, яңа җырлар тәкъдим итәргә әзер булачакбыз. Бүгенгә яңа йолдыз проекты тәмам. Проект Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән оештырыла.
Мин Гөлназ Сәфәрова, сезнең белән сау булашам.